Русия президентының интернет сәхифәсенә хакер һөҗүме булды. Русия Үзәк банкы да үз сәхифәсенә керүчеләр булган дип хәбәр итте. Кичә генә Кремльне тәнкыйтьләгән дүрт интернет сәхифәсе ябылды. Рәсмиләр шулай ук оппозиция җитәкчесе Алексей Навальный блогын да тыйды. Кыргыз-таҗик чигендә яңадан киеренкелек. Кыргызстанның көньягындагы Баткен өлкәсендә халык протест йөзеннән таҗиклар күпләп яшәгән Ворух авылының Таҗикстан белән тоташкан бер урынын япты. Әлеге чарага халык таҗик чик сакчылары авылда барган төзелешкә кыргыз йөк машиналарын кертмәгәннән соң оештырды. Кыргызстанның Ворух авылы тирәсендә олы юл салуы гыйнвар аенда инде ике арада киеренкелек тудырган иде. Чик сакчыларының бер-берсенә ут ачуында берничә кеше яраланды. Пакистанда интихар һөҗүмендә кимендә 9 кеше һәлак булды, 30-дан артыгы яраланды. Шартлау төньяк-көнбатыштагы Пешавар каласында булды. Интихарчы полиция утырган автобусны шартлатты. Хөкүмәт белән Талибан арасында беренче мартта көч куллануны бер айга туктату турында килешенү булса да, бу төбәктә һөҗүмнәр дәвам итә. Шулай ук Пешаварда дистәләгән кеше электр уты бетеп торуга протест белдерде. Урамга чыгып, халык хөкүмәтне булдыксызлыкта, электрны көйли алмауда гаепләде. Гыйракта полиция Анбар вилаятендәге иң зур күперләрнең берсендә шартлауны тикшерә. Интихарчы үз-үзен күпердә туй үткән вакытта шартлаткан. 15 кеше һәлак булган, алар арасында Гыйрак иминлек көчләренең дүрт кешесе дә бар иде. Грузиядә сәнгать һәм археология белгечләре хөкүмәтнең Сакрдриси Качагиани алтын ятмаларын казу планнарына ризасызлык белдерә. Бу урындагы ятмаларга 5000 ел чамасы. Алар дөньядагы иң борынгы алтын ятмалары санала. Грузия мәдәният министрлыгы 2013 елда бу урынның Сакланган мәдәни мирас исемен алып атып, алтын табучы бер ширкәткә анда казу эшләре башларга рөхсәт итте. Საერთაშორისო სამეცნიერო.